الله أكبر الله أكبر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кеше башладык Коръәндәге тормыш өчен булган кагыйдәләрне өйрәнергә һәм бүген 3нче кагыйдәне алачакбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вала тансаул фадла бәйнәкум". Бер-берегезгә мәрхәмәтле булуны онытмагыз. Бер-берегезнең яхшылыкларын онытмагыз дип Аллаһ Тәгалә безне вәгазьли. Һәм ул бу сүзләрне Аллаһ Субханаху ва Тәгалә талак аятләрендә әйтә, искә төшерә. Аллаһ Тәгалә бу аятта гафу итүгә чакыра һәм бер-беребезгә карата мәрхәмәтлек, яхшылык күрсәтүне онытмаска чакыра. Һәм әйтә тамамлап: "Инналлаһа бима таъмалуна басир". Аллаһ сезнең эшләгән эшләрегезне белә. Аллаһ сезнең эшләгән эшләрегезне күрә. Третье правило. Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Валя тансаул фадла бейнакум». И не забывайте оказывать милость, быть милосердным друг другу. Не забывайте достоинства друг друга. Не забывайте верность друг другу. И этот аят Аллах Субханаху ва Тааля, и эти слова Аллах Тааля упоминает в аяте, в котором он говорит про талак. Если дошло дело до талака, до развода, и Аллах Субханаху ва Тааля призывает в этом аяте прощать. И говорит: «Ва ан та'фу акрабу литтаква». А прощать оно ближе к богобоязненности. «Валя тансауль фадля бейнакум». И не забывайте достоинства друг друга. И не забывайте оказывать милость друг другу. «Инналлаха бима та'малуна басир». Поистине Аллах видит то, что вы делаете. У человека есть много связей с разными людьми. Человек общается с многими людьми, встречается, работает. И Аллах Субханаху ва Тааля говорит, что при этом надо не забывать быть милосердными друг другу и не забывать достоинства друг друга. Кеше ул аның табигате онытучан, ягъни кеше гел оныта. Һәм моннан кеше бер ничек тә котыла алмый. Кеше шулай бар булды, оныта торган булып. Һәм шуңар Аллаһ Субханаху ва Тааля бу аятта әйтә: онытмагыз ди, калдырмагыз. Әһәмият бирегез, әһәмиятсез калдырмагыз. Бер-берегез арагыздагы булган яхшылыкны. Һәм кисәтеп әйтә: «Инналлаһ бима та'малуна басир». Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сез эшләгән эшләрегезне күрә. Ягъни онытмасагыз, бер-берегезгә карата мәрхәмәтле булсагыз, бер-берегезнең дәрәҗәсен белсәгез,
Бу очракта Аллаһ Тәгалә сезне дә гафу итә һәм сезгә дә хөрмәт күрсәтәчәк. Ничек син кешеләр белән мөгамәләт кыласың, Аллаһ Тәгалә дә синең белән шундый ук мөгамәләттә булачак. Әл-җазау мин җинсил амал дип галимнәр әйттеләр. Аллаһ Тәгалә берәр эш өчен кешегә җәза бирсә, ул аңа шул гамәлнең төреннән кайтара. Изгелек булса, изгелек белән кайтара, начарлык булса, начарлык белән кайтара. Карагыз, Абу Бакр кашан аның бер туганы Гаиша хакында начар сүз әйткән булды. Абу Бакр, мин аңа бүтән ярдәм итмәячәкмен дип әйтте. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шунда ук аят иңдерә һәм әйтә: сез Аллаһ Тәгалә сезне гафу итүне теләмисезме әллә? Ягъни Абу Бакрга Аллаһ Тәгалә әйтә: син гафу итсәң, мин дә синең гынаһларыңны гафу итәм. Шуңар Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә моны онытмаска куша безгә. Вала тансул фадла бейнакум. Бер-берегезгә мәрхәмәтле булудан онытмагыз ди. Бер-берегезгә тугры булыгыз. Дус булуны, бер эштә эшләүне, бер мәчеткә йөрүне онытмагыз. Һәм бу сүзләр ничек әйттек, талак аятында килде. Ягъни хәтта ир белән хатын аерылышканда берсенә начар сүзләр әйтеп, ниндидер начар мөгамәләтләр кылмасыннар ди. Бер-берсен яратканын, кайчандыр яратканын, ниндидер бер-берсенә изгелекләр кылганын искә төшерегез. Булмыйча калмагандыр ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның абыйсы һәм хатыны үлгәч, Мәккә мөшрикләре тагын да ныграк аңа катылык күрсәтә башладылар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам бәлки Таиф шәһәрендә яшәүчеләр ислам динен кабул итерләр дип дәгъват белән китте. Ләкин алар дәгъватны кабул итмәделәр һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны куып чыгардылар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам Мәккәгә кайткач та Мут'им ибн Аль-Ади исемле кешегә керә. Һәм ул мушрик, мусульман түгел. Һәм ул әйтә: мин сине саклаячакмын. Курыкма, беркем дә сиңа тимәячәк. Һәм аның 4 баласы була, һәм балалары муеннарына кылычлар асып Кәгъбә янына чыгалар һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны саклыйлар. Беркемне дә янына китермиләр. Мушриклар алар. Һәм Пәйгамбәрбез янына беркемне дә китермиләр. Һәм вакыт үткәч бу кеше үлә. Бадр сугышы, Пәйгамбәрбез Мәдинәгә күченә, Бадр сугышы була. Һәм Бадр сугышында күп кенә мушриклар әсир була, пленник. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр дә менә бу кеше бу пленникларны миннән таләп иткән булса, әсирләрне таләп иткән булса, мин аңа бәясез бирер идем диде. Бер нәрсә дә сорамас идем диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта менә аңа мушрик кылган изгелекне онытмады, күпме еллар үтеп. Әгәр дә ул исән булган булса ди, мин аңа да изгелек күрсәтер идем диде.
Күпме еллар үтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям моны исендә тотты. Кешеләрне бәйли торган связь, муамалатлар бик күп. Ул туганлык булырга мөмкин, ул күрше булырга мөмкин, дус, бер эшкә йөрисең, бер мәчеткә йөрисең, бер дәрестә утырдың. Күп нәрсә ике кешене бәйли ала. Хам ислам чакыра менә бу бәйләнешне онытмаска. Связь, которая образуется между людьми посредством соседства, дружбы, работаешь на одной работе, ходишь в одну мечеть, школу, сидел где-то вместе на уроке, на маджлисе. Вот эту связь Аллах Тааля говорит: не забывайте и будьте верны этим связям. И не забывайте оказывать почет друг другу. Пускай не сосредотачивайтесь на недостатках человека, а сосредоточьтесь на том, что есть хорошего в этом человеке. И по причине вот того, что есть в этом человеке хорошее, ты оказывай ему почет за это. Это правило, которое ниспослал нам Аллах Тааля. Поэтому это очень важно. Следующее правило, четвертое правило, дүртенче кагыйдә, бу бик кызык кагыйдә, бик әһәмиятле кагыйдә шулай ук. Бу моңар кадәр кагыйдәләр, менә бу өченче кагыйдә, ул мөхәмәләт турында булды. Бу инде кешегә кагыйдә кешенең үз-үзен тәрбияләүгә кайта. Это правило четвертое возвращается к воспитанию самого себя. Балил инсану аля нафсихи басирах валяу алқа ма'азирах. Кеше үз-үзенә казый. Yani кеше үз-үзенә яхшы белә. Кеше үз-үзенә дәлил. Гызрләнсә дә. Валау алқа ма'азира. Yani кеше үз-үзен яхшы белә, үз-үзенә шаһид булып тора, күп гызрлар сөйләсә дә. Ул үзенең яхшы якларында белә, начар якларында белә, хаталарында белә. Ләкин күп гызрләнә, гызрлар эзли үзенең хаталарына. Ул белә нәрсә әйткәнен, нәрсә эшләгәнен. Ләкин кешеләрдән капланасы, качасы килә. Нәрсә аркылы? Гызрлар аркылы. Однако человек, говорит, сам себе является судьей. Сам себе является свидетелем, даже если он много оправдывается. И это очень важное правило в воспитании себя. А воспитание себя это очень важно. Смотрите, Аллах, сура Шамс. Сура Шамс. Аллах Тааля приводит 11 клятв. Он бер тапкыр ант итә. Ваш-шамси ва духаха вал камари ва. Бу и түгел, һәм түгел. Бу ант.
Валлахи билля шул түрдән. Нәрсә өчен ант итә? Кад афлаха ман заккаха. Уңышка иреште. Кем үзе белән шөгыльләнде. Үзен тәрбияләде. Кайда уңышка иреште? Нинди уңышка иреште? Ягъни бу дөньяда уңышта гел булачак андый кеше. Барзах тормышында гел уңышта булачак. Һәм ахирәттә, иң әһәмиятлесе ахирәттә гел уңышта булачак. Ә менә бу кагыйдә ярдәм итә, менә бу максатка ирешергә. Это правило помогает нам достичь этой цели, воспитания самого себя, тазкия. То есть есть две вещи. Первое – это человек, если он присмотрится к себе, подумает о своих словах, о своих делах, он поймет, что является правильным, что неправильным. Но не дает ему думать об этом, не получается у него думать об этом, потому что первое, что он хочет, это оправдать себя. Если он отодвинет это оправдание, то он сразу увидит свои ошибки. Если третье правило говорит, найдите оправдания, которые прошли сегодня, найдите самое лучшее в человеке и окажите ему почесть из-за того хорошего, что есть в нем, то это правило говорит, себе не находи оправдания. Чем больше ты находишь в себе оправдания, чем меньше ты работаешь над собой. Күбрәк үзеңә гызыр тапсаң, менә бу максаттан ераграк булачаксың. Кешеләр күп, менә шулай ук кешеләр күп, менә бу тәзкиядән, үз-үзеңне тәрбияләүдән качыр өчен кешеләрнең гаипләрен эзли башлыйлар. Чөнки кешеләрнең гаипләрен эзләү, ул сине күтәрә дәрәҗәдә. Для себя ты поднимаешься, чувствуешь себя знающим, чувствуешь, что ты можешь судить людей. Чем больше занимаешься ошибками людей, тем больше чувствуешь, что ты совершенен. И Аллах Тааля вспомни вот это правило. Прежде чем заниматься ошибками других людей, надо заняться своими ошибками. И самый лучший, как один ученый сказал, самый лучший садака, который ты можешь сделать самому себе, это признать свои недостатки перед Аллахом. Самый лучший садака, который ты можешь сделать самому себе, это признать свои недостатки перед Аллахом, так как это будет первый шаг к исправлению. Люди очень негативно относятся, резко негатив появляется, когда человек начинает исправляться, работать над собой. Человек начинает заниматься спортом, человек бросает пить, бросает курить, бросает другие какие-то плохие качества, исправляться начинает. И людям это часто не нравится. Почему? Есть и это, есть и зависть, есть то, что он неприятно себя чувствует. Потому что какой бы грех ни был, он все равно
остается грехом, и этот грех противоречит естеству человека, табигату, с которым, фитрик, с которым он родился. И он видит, что человек исправляется, что человек идет к лучшему, и ему плохо становится, потому что он сам себе ищет оправдание. Эта ошибка есть все еще в нем. Поэтому они говорят: ты вчера был только таким, а сегодня читаешь мораль. Не потому что они так думают, а потому что они знают, что эта ошибка есть в них. Однако они ищут оправдание для себя. Үзләренә гызыр эзлиләр. Шулай ук бу кагыйдә ярдәм итә. Әгәр дә кешеләр синдә булмаган хаталарны сөйли башласалар, если люди начнут говорить те ошибки, которые нету в тебе, бу кагыйдә сиңа ярдәм итәчәк. Ничек итеп? Бу кагыйдә ярдәм итәчәк сабыр итәргә. Чөнки син беләсең, бармы ул хата синдә, юкмы ул хата. Ягъни кешеләрнең әйткән сүзләренә игътибар бирмә бу очракта. Не обращай внимания на слова людей. Ты же знаешь, что этого в тебе нет. А раз нет, значит Аллах Субханаху ва Тааля исправит эту ситуацию и вознаградит тебя большей наградой. Шулай ук кешеләр синдә булмаган сыйфатлар өчен мактарга мөмкин. Артыгын. Бу мактауга бирелмә. Если люди начинают тебя чрезмерно восхвалять, не поддавайся этому. Опять же вспомни это правило. Балин инсану аля нафсихи басир. Син үзеңә шахид, үзеңне яхшы беләсең. Бу мактау синең борыныңны күтәрергә тиеш түгел. Гызырләнмә, гызыр тапма. Яни ике якта да ярдәм итә. Шулай ук бу кагыйдә ярдәм итә үз хатаңны табып тәүбә кылырга. Карагыз, безнең әтиебез Адам قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Хаталарын шунда ук таныдылар. Сразу признали свою ошибку. Адам и его жена Хава. И Аллах Тааля их простил. Гафу итте аларны. Иблис хатасын танымады, гызырлар тапты. Син аны җирдән бар иттең, миннән уттан бар иттең дип. Һәм кыямәт көненә хәтлек үзенең хатасын белеп торып та үзенә гызырлар табачак. Нух алейхиссалам, Аллаһ Тәгалә аңа хатасы турында әйткәчтә, шунда ук кабул итте һәм әйтте: "Кала Рабби инни а'удhu бика ан ас'алака ма лейса ли бихи илм." Раббым, белмәгән әйберне сораудан сиңа сыенамын ди. Әгәр дә син мине гафу итмәсәң, һәм рәхмәтеңне күрсәтмәсәң, хәсрәткә төшүчеләрдән булам диде. Шуңар Аллаһ Субханаху ва Тааля безгә ярдәм итсен. Үзебезнең хаталарыбызны танырга беренчедән, икенчедән шул хаталарны төзәтүгә.
Yani bu bik ahamiyatli. Chunki bir xato. Agarda sen аңа ahamiyat bermasang, agarda ул xatong ustida ishlamasang, ул boshында bir xato гына, bir uрлык сыман гына. Менә хәзер үсә адуванчыклар бар бит. Вакытында кисеп алмасаң шул шәшәкне, ул үсеп чыгып, аннары нәрсә, урлыклары төрләр җиргә үсеп, аннары сарняклар шул бөтен җирдә үсәчәк. Нашла хата да ул. Ул башта незначительный булып күренә үзеңә. Видится что-то незначительная ошибка. Но потихоньку эта ошибка, это твоя ленивость, например, гордость, высокомерие и так далее. Оно начинает вливаться в твою жизнь и изменять твою жизнь. Изменять твои слова, изменять твои поступки, изменять твои действия. И смотришь, и вся жизнь у тебя уже изменилась. И уже отделиться от этой ошибки, это значит изменить всю свою жизнь. Если запустить свои ошибки. Это значит, не просто ошибку изменить надо будет, а всю свою жизнь. Привычку говорить, привычки какие-то действия делать, потому что все уже входит в привычку. Копилка уже собралась она. Ты уже привык это сделать, это уже твоим качеством стало. Поэтому Аллах Субханаху ва Тааля говорит, вы знаете самих себя лучше, чем кто-либо. Үз үзегезне яхшы беләсез. Бүтән кешеләрдән караганда үз үзегезне яхшы беләсез. Шуңар төзәлергә теләсәгез, бу очракта үз үзегез менә гызырларны калдырыгыз. Оставьте оправдания, найдите пути решения. Төзәлү юлларын эзләгез. Тагын да ничек гызыр табырга юлларын түгел, төзәлү юлларын эзләгез дип Аллаһ Субхану Тааля чакыра. Гызырлар алар бетмәячәк. Гел гызырларны табачаксың син. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаху акбар, Аллах.